Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Рәхмәт әни сиңа барсы өчен, тәрбиеңә, киңәшләреңә, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. 22 февраль көнне Теләче районы Алан авылында гомер кичерүче кадерле әниебез Хөсәенова Фирая Бикмулла кызына 85 яшь тула. Тормыштагы борчу шатлыкларны уртаклашып яшәрлек көчле рухлы, нинди генә хәлләрдә дә өмет кояшын сүндермичә яши белүче, һәрвакыт кайгыртучан әниебез. Сине 85 яшь тулган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Алдагы көннәреңдә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, шатлык куанычлар, хәерле озын гомер телибез. Балаларыңның һәм оныкларының бәхетенә сөенеп, туганнарыңның таянычын күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызны табарга булышканыгыз, яратып кайгыртканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Син гомер буе колхоз эшендә эшләдең. Нинди эш булуына карамастан, намус белән эшләп лаеклы ялга чыктың. Бүген син абыебыз Фидаил гаиләсендә әтиебез Рәис белән 64 ел бергә бәхетле гомер кичерәсез. Бер-берегезнең кадерен белеп, ярдәмләшеп яшисез. Сезнең 3 балагыз, 7 оныгыгыз, 5 оныкчыгыгыз бар. Сез бик бәхетле. Әти-әни алдагы елларыгыз тигезлектә, саулыкта, тагын да матуррак булсын. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен 85 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рәис, улларың Фидаил, Фердинанд, кияү киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың исеменнән кызың Әнҗә. Хөрмәтле Фирая Бикмулла кызы, юбилейгыз котлы булсын, бәрәкәтле мул тормышта яшәргә язсын сезгә. Әни, кочагыңнан бик тиз, очабызда канат кагынып. Туган якта ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Балачакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайчак, әти-әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Бер уйласак, алар йөз уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бер сагынсак, алар йөз сагына, булып яшик бары куаныш. Юкка гына әйтелми,
Hakagına Eytilmi Bala küngele Diyip dalada Dağlarda bulganda Da küngel Uyda bulsun ata analar Uyda bulsun ata analar Uyda bulsun ata analar Юлбат авылында яшәүче Хужина Тәгъзимә Фәрхетдин кызына 85 яшь. Туган нигез, әниле Газиз нигез. Туып үскән өйнең ишеген ачып керү үзе бер бәхет. Аллага шөкер. Рәхәт әниле булу, әниле йортка атлап керү. Менә шундый матур табигатьнең җанланган вакытында 24 февраль көнендә без балалары, кияү килен, онык-оныкчыклар әниебезне котларга дип төп нигезгә җыелдык. Быелгы туган көн зур юбилей. Әниебезнең 85 яшь тулган көнен билгеләп үтәбез. Аңарчы күпме сулар аккан, күпме гомерләр узган. Шибәр, калын кара кашлы, кара чәчле, нечкә билле, кыңгырт күзле Юлбат кызы бик күпләрнең хушын алырлык була. Ходай насыйп иткән булгач, шул авыл егете авангард белән матур тормыш коралар. Бергә тормышның авырлыгын да, ямын да күтәрәләр. Бер артлы без Газиз балалары дөньяга килә. Гаилә ыгызыгысы белән көн артыннан көн үтә. Әле дә исебездә, мәктәптән кайтышка әниебезнең мичтә пешергән хуш исле күмәчләре белән чәй эчүләр. Авырлыкларны сиздермичә, җылы канатлар астында яшәтергә тырышулары. Заманасына күрә эше күп булса да, төн йокларын йокламый, бәйләп, тегү тегеп, шигеп, шелтәрләр бәйләп, безне һәр иртән яңа пешкән коймак исе белән уятты әниебез. Без 5 баласына, килен кияүгә, онык-оныкчыкларга бәйләгән бияләй, перчатка, йон уйык башларның очы кырына чыга торган түгел. Барыбыз да белем алып, үз тормыш юлларыбызны таптык. Аллага шөкер. Моның өчен без әти-әниебез алдында баш иябез. Кадерле әни ул безнең әниебез. Тормышның авыр чакларында да ирен әтиебезне югалту ачысында дуга, безгә изге теләк, саулык теләп җиңә ул. 15 оныгы, 10 оныкчыгы да әбием дип өзелеп торалар. Сөекле әниебез. Сине чын күңелдән матур гомер бәйрәмең, 85 яшь тулган көнең белән ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәрдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермыйча, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларыңа яраткан әби булып, озын-узак гомер кичерергә язсын. Син безнең иң газиз кешебез. Бу тормышта яшәүбез һәм бар булган уңышларыбыз өчен без синең алда бурычлыбыз. Бүгенге көндә без тормышта үз урыныбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән. Әлбәттә, бу сезнең әти белән синең тырышлыгың. Ходай Тәгалә сине саулыгыннан аермасын. Туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа әниебез. Юбилеең әни котлы булсын, телибез бәхет кенә, сөендерсен һәрбер көнең шатлыклар килеп кенә. Озын гомер бирсен сиңа Ходай, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Сине яратып, хөрмәт итеп балаларың, кияү киленнәрең, онык-оныкчыкларың. Хөрмәтле Тәгъзимә Фәрхетдин кызы, юбилеегыз котлы булсын. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомерләр телибез. Кояш gibi карасаң бер елмайып, бүтән дөнья китә шунда нурланып. Багышладың безгә бар гомереңне, шуңа бүген беләбез кадереңне. Гафу ит әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам. Әнием, сине шундый яратам, гафу ит әнием, әгәр мине аңласаң.
телевизор күрсәтәсем, безнең өчен күпме борчу кичердең, һәм бер үзем авырлыклар күтәрдең. Гафу ит, әнием, хәтереңне калдырсам, гафу ит, кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Күз яшыңны бер кайчан да күрсәтмәдең. Ни кирәген һәр вакыт белә идең, Безнең өчен һәр вакытта син үрнәк. Мең яшьле әни син безгә кирәк. Гафу ит, әнием, хәтереңне калдырсам, гафу ит, кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Гафу ит, әнием, хәтереңне калдырсам, гафу ит, кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез җырлы бүләк тапшыруын карадыгыз. Хөрмәтле туган көн ияләре, сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхет, шатлыклар теләп калабыз.